Җәмәгать менә сокланып сокланып видео төшергән идем, әле куймадым анда күршеләр кертмә, кертмә, без кермәскә тиеш анда дип видеога дип. Тагы әзрәк бер каршы булгач, мин аны алдым да алдым да имеш ни куймадым әле урамдагы матур булып тора тукталышлар пыяладан ясалма пыяладан шундый ялтырап шуны уйлап торам инде китеп барам өлгергәннәр кайсыларына ябештерергә белдерү кәгазьләрен пычратып инде икенче тукталыш янына килсәм анда арт ягы теге бездә татарча сырт ягы диләрме бигрәк тә ала кала булган ала кала ул шул теге нәрсә ябыштырган шул кәгазьне яхшылап шул эзе калган аппак булып шуны уйлап торам инде урыс телендә мөрәҗәгать ит итмә битараф менә базарда бер бер минутлык әйтим дә шунасын яңадан шул тема кайтырмын мәсәлән базарда утыралар татар ханымнары күбесенчә сатып тегене моны. Инде алар әллә теге кышка тозлаган вареньелар кайнатканлар, әллә нәрсәләр, шуларын сатып утыра. Миңа әйтә, менә берсе лечо сорадым да, сатып алдым да, ул сатты да. Хәзер дә без китәбез ди, җәй буена шунда эшлибез ди. Менә бер яктан безнең татар халкын үзен яхшы яктан күрсәтә, тырыш халкыбыз. Күбесе әнә огород дип бакчага барып, Яз көне китә, көз көне кайта. Көз көне тагы шул ниләр әзерләп төрле консервлар кыш көне, кыш буена язын сатып торалар. Бик нәрсә әфәрин дип әйтәләр шул әфәрин мактау, мактарга була аны. Ә икенчедән менә кеше килә, бүтән яктан, чит илдәнме, чит төбәкләрдән, мәсәлән, Татарстанга күзе төшә, базарга бара бит ул. Урамда күрә. Мин уйлап торам, ул алар шунда мескенләнеп өйдән алып килгәннәр, я бер ипи алганбыз, шуны ашап утыралар. Әле мин бер бүтән милләт кешесен әйттем, әйтмим инде кем, нинди милләт, ошамас кемгәдер. Шуңа күрә аңларсыз инде, шул бездә гаскәребез бөек, тегеләй болай дип Шул бик артык мактанып җибәргән и, мин аңа бер вакытта килсәм, ул аркасы белән торган да, э, шул товарларын сатып, обед вакытында, төш вакытында аркасы белән борылып, тиз-тиз рәвештә бер теге фастфуд дигән бер нәрсә арзанрак алган да, шуны ашап ята. Ул яри без килдек әнә атнасына бер тапкыр. Әле мин тырышам анда да таҗикларның ашханасына кереп ашарга. Ә алар шул теге бер выпечка алалар да, шул ни, шул имеш, урысча әйтмешли, спеша и давись дипме, шулай тиз-тиз ашап ята ул теге егет. Ә, мин инде әйтәсе килә, безнең татар ханымнары да шул коры нәрсә алалар да, төяләр, төяләр, төяләр дә шул коры нәрсәне көн саен шунда Әллә мескеннәр акчалар юк. Әллә ни уйлап торам. Менә бер дә мин инде шаяртып әйткән идем инде. Мин әйтәм, минем шундый хыялларым бар. Шушында бер тәгәрмәчтә матур кафе ясарга да сез анда кереп шунда утырыгыз да ризыгызны ашап, чәй эчеп, күңелле чыгып китегез. Ул чит кеше китеп барганда ямьсез икән ул. Бер кеше ашап утыра, э, урамда җирдә утыра ул, нидә, асфальтта бигрәк ямьсез рәвештә күзгә ташлана икән ул. Ул безнең инде алар кайсы телдә сөйләшкәнне күренеп тора инде алар ишетелә. Шуңа күрә ул безнең милләтебезгә дә бәя биреп китәләр инде алар. Шуны әйтәсе килә, ул без инде шундый рәвештә үзебезне күрсәтәбез инде аларга һәркайсына. Шуны бергә кызганып китәсең кайсы вакытта шуны. Мин әйтәм, ник шуны да матурлап, шунда бер һәркайсы сөйләшеп, бер өстәл дә куеп үзләре һәркайсы чиратлап шунда утырып та кеше төсле утырып нитсәләр, алар җирдә утырып, шуны ашыгыч рәвештә тиз-тиз-тиз коп-коры теге сухомятку дип тизрәк тизрәк шулай әйтәләр дә көн саен шул алар теге ничә көн Базар сату көннәре, шул көннәрдә гел утыралар шунда. Мин сезгә әйтмәс идем ул теге мескенлектән килә дип. Ул безнең мәдәният, культурадан килә, минемчә. Чөнки менә, мәсәлән, үзегез беләсез, авыр хәлдә калганда да алай үзеңне яман яктан күрсәтергә тырышмыйсың. Мин Төстүбә, ягъни Соллес туган якка барган идем. Анда хатта акча булмагач, мин беләсезме, Тозлы күл алдына ул вакытта әле бер мизгел теге Лужковның хатыныннан тартып алдылар да, әле хуҗа булмады, шуңа күрә бушлай ие. Шунда мин торып, Чаян журналы, Чаян журналына булгач, журналларын миңа редакция бушка бирәдер, теге язган өчен, эшләгән өчен. Шуңа күрә мин аларның берсен сатам да, бер самса алып ашыйдыр идем. Шуны әйтәсе килә. Анда да хатта мин менә мескенләнеп тормадым ул. Ә, мөмкинлек булса, мин анда кереп даже кафега нитерим. Ә болар бит көн саен, көн буена шунда сатып утыралар. Мин менә сорау бирим дигән, ник әллә дөрес тә шундый авыр хәлдә алар торалар микән? Менә инде теге тукталышка кагылсак, әгәр дә без милләтебезнең аңын уятып, милләтебезгә мөрәҗәгать итеп шулай кузгалтмасак, ул менә хәзер нинди шәһәрнең башлыклы, башлыгы мәсәлән, ничек тырышмасын, нинди татар җанлы булмасын, ул бәрбер шуны пычратып, урамнан әле чит кунаклар килә, чит кешеләр, хатта үзең туганнарын ерактан килсәләр, менә Оренбург өлкәсеннән, алар бит кайсы вакытта карап-карап, чагыштырып, бераз көлемсерәп китәләр. Ни, нигә безгә менә шул э, гарьләндерми икән безне менә шундый хәл? Ник менә без шундый битараф? Әгәр дә э, гомумән бөтен халыкларны алса, аларга бәлки ул урысча әйтмешли до фонаря. Ә без бит бу без хуҗа без монда, үзебезнең илебездә җәмәгать, милләттәшләр. Без бит хуҗа. Татар илендә татар шәһәре дип, мәсәлән, безнең җиребез бу, төп җиребез. Безнең хакыбыз бар гел шулай көрәшергә, таләп итергә. Тукталышларны пычратмасыннар дип. Инде менә урысча әйтәләр бит. Татарда бар микән, юк микән, андый мәкаль очрамаган әле. 100 тапкыр ишеткәнче бер тапкыр күрергә дип. Бер тапкыр күрсәтсәм инде шул. Ничек менә ялтырап тора тукталыш Бер яңасы ничек ялтырап тора. Әле яңа гына юылган идән кебек ялтырап тора. Ә соңнан инде пычратып бетергәннәр аны. Аны инде тапталып беткән идән кебек әллә теге бәйрәмдә кемдер төшә, кемдер коса, кемдер нәрсә шуңа ошап китә безнең автобусларның тукталышлары. Шуңа күрә мин әйтәсе килгән безнең менә уяныр микән менә аң Уяныр микән? Шундый нәрсәне туктатырга шул теге. Менә бит хуҗалары булгач куркалар монда килеп ябештермиләр мәсәлән. Чөнки моны шәхси берәүнең милеге, шәхси ул тота да судлый, тота, полиция чакырта. Ник менә монда ябештермәгәннәр менә? Менә юк. Быстрые деньги дигән мәсәлән, төрле нәрсәләр юк бит ул монда менә. Ә тукталу шул җәмгыятьнеке булгач, все вак не общественный дип шул. Минеке түгел имеш диләр дә битараф һәркайсы кала. Монда да менә мәсәлән билге, ягъни знак. Анда ябештермәгәннәр, ә тегендә менә җир астына төшә торган җирдә анда куйганнар аны ябештереп. Менә монда пычратып бетерделәр бара-бара. Ник менә ябештермәгәннәр алар монда? Чөнки урыста әйтем бар. Дурак, дурак, а мыло не ест ди. Алар менә ябештерәләр, пычраталар, ә белеп торалар. Кайда ябештереп пычратырга була, кайда булмый. Шәхси нидә куркалар алар, судта утыртырлар дип, я штраф, штраф итерләр дип, әйе. Ә менә монда була, чөнки бу ничье урысча әйтмешли, менә күрдегезме, менә хатта монда. Менә бер көз көне ушына бер абзый килеп сиеп ятадыр. Тәрәт сындырырга диләрме? Егет артына килде дә, алай эшләмә дисәң, не говори так, не говори так дип. Менә нинди тәртип. Шәһәрләребез милли горурлык булырга тиеш. Милли горурлыкка әверелергә тиеш алар. Шушы фикерләрне бир тирән мәгънәле бер җөмләләр белән тамамларга кирәк инде. Көрәшергә кирәк, түземлек кирәк, сабырлык кирәк. Чөнки сабыр ди, сабыр иткән моратын җиткән ди. Әйдәгез, җәмәгать, бергәләп көрәшеп карыйк. Татар җөмһүриятендә сафлык, чисталык урнаштыру юлында. көрәшик.